Шушы суны эшәрлек түгел, кайнатып та эшәрлек түгел. Фәридә Нәбиуллина бу авылда 10 елдан артык яши. Аларның ишек алдында үз кыйлары бар. Элек аннан тәмле чиста су килә иде ди. Шул 14-нче еллардан башланды. Монда каршыга китереп унлап ана качалка хәзерге көндә булганчык сулар килеп, менә шушылай иттереп тутарга ярамый торганга әйләнде. Шуннан соң ул төрле органнарга хат яза башлый. 2014 елда Роспотребнадзор белгече килеп су анализын ала. Ул санитар таләпләргә туры килми дигән карар чыгара. Килде проба, на хозяйственные нужды нельзя пользоваться дигән язу белән. Аны күренеп торадыр инде шулай икәне. Аннары бөтенесе отпискалар бирделәр дә, прокурорга бардым, шушы отпискаларның тотып, результатларны тотып, прокурор җавап бирде. 2 айдан соң бер җөмлә обращайся в республиканскую прокуратуру. Хлоридлар буенча 350, күрсәтә безнең 563. Һәр йортта диярлек шундый хәл диялар. Нәзимә Зарипова узган ел үз ишек алдындагы кыю суында лабораторияга илтә. Нитритлар 6 тапкыр, тимер 10, хлоридлар нормадан 2 тапкырга артык дигән җавап килә. Анализлар әйтте, сезнең монда эчәргә түгел, технический су өчен дә бик начар суыгыз дидиләр. Тешне дә чистартып булмый башлады. Шул хәтле авызга ала торган су түгел. Аның белән отравляться итәсең. Запах отвратительный. Чем она пахнет, непонятно. Бүтін техника эштән чыкты. Су җылыткычын 2 тапкыр алыштырдык. Ни өчен бу авылда суның сыйфаты начарланган? Бу сорауны Роспотребнадзор идарәсенә юлладык. Аларга авылдан беркем дә мөрәҗәгать итмәгән булып чыкты. Әгәр гариза язсалар, килеп тикшерәчәкбез диделәр. Кыюлар шәхси хуҗалыкларда булгач суга җаваплы оешма юк. Авыл башлыгы да бу артезиан кыюларның шәхси территориядә булуын белдерде. Бүген авыл халкы өчен бердән-бер чиста су чыганагы Шишмә. Аның суы санитар нормаларга туры килә. 4 ай саен нефтьчеләр анализ алып тора икән. Анализ алдылар, Шишмәнең суы в пределах нормы. Килделәр, тикшерделәр, нефтяникларга обращаться иттек, су Шишмәнең суы беткәч. Шишмәнең суы менә хәзер әз генә алган, дебет авылга җитәрлек түгел инде ул централизованный су ясарга. Кыйдагы суның сыйфаты төрле сәбәпләр аркасында начарайырга мөмкин диделәр безгә башкарма комитетта. К сожалению, к нам в исполнительный комитет района обращение. Безнең башкарма комитетка Туктар авылында су начар дип килеп әйтүче булмады. Әгәр халык мөрәҗәгать итә икән, без экспертиза ясап, суның ни өчен пычрануын ачыкларга, тикшерү уздырырга риза. Кыюлар анда тирән казылмаган кар сулары кыюны тәэмин итүче җир асты сулары чиста булмаска мөмкин. Шуңа тикшермичә ни өчен шулай килеп чыгуын әйтүе авыр. Туктар бәләкәй авыл, монда нибары 30 йорт. Авылга су турбалары сузылмаган. Кешеләр үзара салым программасында катнашып, шул акчага су кертергә мөмкин. В 2021 году 2021 елда без республика бюджеты һәм халыктан җыелган үзара салым акчасына шактый авылларда су мәсьәләсен хәл итә алдык. Моның өчен 15 миллион сум акча тотылды. Узган ел Әлмәт районында үзара салым программасы белән 27 авылны чиста су белән тәэмин иткәннәр. Әлмәт районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.